Айрат Бәширов ул ирекле рәссам, кардан сыннар ясау белән күптәннән шөгыльләнә. Үзенә ошаган әкият героен карандаш белән түгел, табигать биргән материалдан ясарга ярата. Беренче ел түгел, дөресен әйткәндә, менә мин электәне былтырларда ясадым инде. Менә дөресен әйткәндә, мин тотындым инде администрация площадьтан. Анда ясадым инде баштан. Менә килдем хәдә монда. Белгән эшендә өйрәнгән эш. Трамбовочниклардан ясыйбыз, трамбовочник дип әйтәләр. Басылган кар инде ящиктан инде шуны сүтәбез дә үз сурәтләребезгә күчәбез без. Дөресен әйткәндә. Ул безнең үз эшебез, яраткан эшебез. Үзем беләсем, күңелем беләсем. Мин берничә рәсемдә кирәкми. Үтеп баручы елның символы маймыл һәм берничә көннән яңа ел бусагасын атлап керүче горур әтәчнең кардан ясалган сыны паркта йөрүчеләрдә сыклану уята, олысында да, кешесендә дә. Здорово, какой красивый петух. Инде шушындай матурлар жанга өтіп кіре тұрған бетін природасына қайттық, бетін ясаған әйбірлер. Мұнан кел жүрібіз, жайкені де жүрібіз, қышкені де жүрібіз. Мына яңы еліні қосарға шықтық әлі мәнеге. Природа көріп еріктігіп. Әтәш сыны ес кетке шайты бітіре тұрған тегіл. Тілі болса кекірі көк дейерге. Маймыл сыны үзәк мәйданына да бизи, биредә убырлы карчык иедә игътибарны әллә кайдан үзенә тартып тора. Әкияттәгечә әллә ни шыксызлык тудырмый ул, киресенчә, төрле төсләргә буялган йорт яныннан китәсе дә килми. Мәйданда исә әтәш үзегенә түгел, рәссам Ирина Кошменкова култык астына чебешен кыстырган тавыгын да ясаган. Әнә шулай рәссамның фантазиясе белән кош-кортлар бер гаилә булып, нурлаттыларны һәм шәһәр кунакларын каршы ала. Bularni yasarga художниклар buluştular məni Bəşirov Ayrat и Kosmenkova Irina Gennadievna Gurgazda художница. Biz alar bilan birinci yıl güneşləyimiz indi. Har yılın paprasitəbiz. Alar kelib şulay bizge buluşup, motor etib şəhərini жаңа жылға bizlərə жаңа жылын qarşılarga buluşalar. Bu yıl Asovina Davidi motor kelib çıktı məni bitinisi. Жаңа parkta bu yıl köp kişi kuydular indi. Ukraşa ettirgen, bitinilerini. Anarsı benim şəhər halkına da, kelgen qonaqlarga da bir ütinişim var. Şusu motor figurlarını sizlerine bilmesinler idi. Onlar живой түгелләр, алар ишеп та китмәй әтәш. Маймыл сикереп тә бармый, ул җыгылып кына төшергән, ул кардан ясалган. Җибермәсеннәр иде диюләре тикмәгә түгел, кар бик йомшак, кайбер сыннарның кителеп төшкән урыннары да бар. Барысы да кул хезмәте сорый. Рәссамнарга кардан сыннарны ясау өчен Зеленый город җәмгыяте 2 метр итеп ясалган тартмада алдан карны тыгызлап тутыра. Бер сынны ясау өчен 5 тонна кар кирәк икән. Тәүлек дәвамында кар тыгызланганнан соң рәссамнар эшкә керешә. Алар бу елгы бәйрәмгә 11 сын ясаган. Әле тагын үзәк мәйданда кабартылып тутырган Кыш бабай, Кар кызы һәм башка әкият геройлары куелачак.